Шул көнне Гайса идән чыгып, күл ярына барып утырды. Аның тирәсенә күп халык җыелды. Шунлыктан аңа кимәгә утырырга туры килде. Бөтен халык яр буенда басып торды. Гайса гыйбрәтле хикәяләр ярдәмендә аларга күп нәрсә хакында сөйләде. Менә бер кеше чәчүгә чыккан ди. Чәчкәндә орлыкларның бер өлеше юл буена төшкән, кошлар очып килеп аларны чүпләп бетергән. Икенче бер өлеше аз туфраклы ташлы урынга төшкән. Орлык өстәгенә ятканга күрә бик тиз шытып чыккан. Инде кояш чыгып кыздыргач, тамырланып өлгермәгәнгә үсентеләр шиңеп төшкәннәр. Орлыкларның башкалары күгәнлеккә төшкән. Күгән куаклары үсеп, аларны басып киткән. Башка орлыклар уңдырышлы җиргә төшкән һәм 100ләтә, 60лата, 30лата уңыш биргән. Колагы булганнар ишетсен. Шәкертләре аның янына килеп, син ни өчен халык белән кинаялы хикәяләр ярдәмендә сөйләшәсең дип сорадылар. Сезгә күкләр патшалыгының серләрен белү бирелгән, аларга бирелмәгән диде ул. Кемдә бар булса, шуңа бирелер һәм аңарда артыгы белән булыр. Кемдә юк икән, аңардан булганы да тартып алыныр. Менә шуңа күрә мин аларга кинаялы хикәяләр кулланып сөйлим. Алар бит карыйлар, ләкин күрмиләр. Тыңлыйлар, ләкин ишетмиләр һәм төшенмиләр. Шулай Ишагыянең пәйгамбәрлек сүзләре аларда тормышка ашты. Ничек кенә тыңласагыз да аңламассыз. Ничек кенә карасагыз да күрмәссез. Чөнки бу халыкның йөрәген май баскан. Көчкә генә ишетә колаклар, күзләрендә алар йомганнар. Әгәр шулай булмаса, күзләре белән күрерләр, колаклары белән ишетерләр иде. Йөрәкләре белән аңларлар, миңа таба борылырлар һәм мин аларны савыктырыр идем. Ләкин күзләрегез бәхетле, чөнки алар күрәләр. Kulaklarınız bәхетле, чөнки алар ишетәләр. Сезгә хак сүз әйтәм. Сез күреп торган нәрсәләрне күп пәйгамбәрләр һәм тақвалар күрергә теләделәр, әмма күрмәделәр. Сез ишетеп торган нәрсәләрне ишетергә теләделәр, әмма ишетмәделәр. Шулай итеп, чәчүче хакындагы гыйбрәтле хикәянең нәрсә аңлатканын тыңлагыз. Патшалык хакындагы сүзне ишетүче һәм аңламаучы һәр кемнең йөрәгенә чәчелгәнне явыз иблис килеп алып китә. Бу юл буена чәчелгән орлык. Ташлы урынга чәчелгән орлык исә сүзне ишетү белән шатланып кабул итүче кеше ул. Әмма аның тамыры булмаганлыктан түземлеге күпкә җитми. Сүз аркасында авырлыклар яки изәрлектәүләр башланса, ул бик тиз чигенә. Күгәнлеккә чәчелгәне исә сүзне ишетүче кеше, әмма тормыш мәшәкатьләре һәм байлык артыннан куу сүзне басып китә һәм ул уңыш бирми. Уңдырышлы җиргә чәчелгәне сүзне ишетеп, аны аңлаучы кеше. Ул җимеш бирә һәм уңышы 100ләтә, 60лата һәм 30лата була. Гайса аларга тагын бер гыйбрәтле хикәя сөйләде. Күкләр патшалыгы нәрсәгә охшаган? Күз алдыгызга китерегез. Кеше үзенең басуына яхшырлыгын чәчкән. Әмма төнлә һәммәсе йоклаганда, дошманы килеп иген арасына тиле будай чәчеп киткән. Үсентеләр күтәрелеп, башаклары күренгән вакытта тиле будай да күренә башлаган. Йорт хуҗасының хезмәтчеләре аңа килеп, "Хуҗам, син бит үзеңнең басуыңа орлыкның иң яхшыларын чәчтең. Тиле будай каян килеп чыккансың?" дип сораганнар. Бу дошман эше дип җавап биргән хуҗалары. "Теләсәң, без барып утыйк аларны" дигәннәр алар. Ләкин ул кирәкми. Югыйсә утаганда
Тиле будай белән бергә игенне дә йолкуыгыз бар. Анысы да, монысы да урганга кадәр үссеннәр. Ә инде урак өстендә уручыларга әйтермен. Яндыру өчен иң элек тиле будайны җыегыз һәм аларны көлтәләргә бәйләгез. Ә игенне келәткә илтеп салыгыз дип әйткән. Гайса аларга тагын бер гыйбрәтле хикәя сөйләде. Күкләр патшалыгы нәрсәгә охшаган? Күз алдыгызга китерегез. Бер кеше үз басуына горчица орлыгын чәчкән ди. Ул бөтен орлыклардан да кичкенәрәк. Ә инде үсеп җиткәч, бакчадагы һәммә үсемлекләрдән дә биегрәк агач кебек була. Кошлар очып килеп ботаклары арасында аяк кыралар. Гайса аларга тагын бер гыйбрәтле хикәя сөйләде. Күкләр патшалыгы нәрсәгә охшаган? Күз алдыгызга китерегез. Менә бер хатын ашыткы салып, бер капчык уннан камыр басып куйган һәм бер никадәр вакыттан камыры бик нык кабарган ди. Буларның барысын Гайса халыкка кинаялы хикәя итеп сөйләде. Аларга кинаялы хикәясез бер нәрсә дә сөйләмәде. Бу пәйгамбәр әйткәннәр гамәлгә ашсын өчен булды. Авызымны ачып, кинаялы хикәяләр кулланып сөйләрмен. Дөнья яратылган көннәрдән бирле сер булганнарны игълан итәрмен. Аннары халыкны җибәреп Гайса өйгә керде. Шәкертләре янына килеп, басудагы тиле будай хакындагы гыйбрәтле хикәянең мәгънәсен безгә аңлатып бирче диделәр. Яхшы орлык чәчүче Әдәм угылы диде Гайса. Басу дөнья ул. Яхшы орлыклар патшалык кешеләре, тиле будай явыз иблис кешеләре. Һәм аны чәчүче дошман иблис. Урак өсте дөнья бите ул, ә уручылар фәрештәләр. Тиле будайны җыеп утта ничек яндырсалар, дөнья биткәндә дә шулай булачак. Әдәм угылы фәрештәләрен җибәрер. Алар аның патшалыгыннан гөнаһка тартучыларның һәм явызлык эшләүчеләрнең һәммәсен җыеп, янып торган утлы мичкә ташларлар. Анда елау һәм теш шыкырдату булыр. Тақва кешеләр аталарының патшалыгында кояштай балкып торырлар. Колагы булганнар ишетсен. Күкләр патшалыгы нәрсәгә охшаган? Күз алдыгызга китерегез. Берәү кырда күмеп куелган хәзинә тапкан ди. Ул аны яңадан күмеп куйган һәм шатланып бөтен булган нәрсәсен сатып, шул кырны сатып алган. Күкләр патшалыгы тагын нәрсәгә охшаган? Күз алдыгызга китерегез. Сәүдәгәр яхшы инҗеләр эзли ди. Менә ул искиткеч матур инҗе тапкан. Кайтып, бар булган нәрсәсен саткан һәм аны сатып алган. Күкләр патшалыгы тагын нәрсәгә охшаган? Күз алдыгызга китерегез. Балыкчылар күлдә ятмә салганнар һәм аңа төрле балыклар эләккән ди. Ятмә балык белән тулгач, алар ятмәне ярга тартып чыгарганнар да утырып балыкларны сайлый башлаганнар. Яхшыларын кәрзингә салганнар, яраксызларын исә читкә ташлаганнар. Дөнья биткәндә дә шулай булачак. Фәрештәләр килеп, тақвалардан яман кешеләрне айырырлар. Аларны янып торган утлы мичкә ташларлар. Анда елау һәм теш шыкырдату булыр. Сез буларның барысын да аңладыгызмы? Әйе дип җавап бирделәр шәкертләре. Менә шуңа күрә диде аларга Гайса, күкләр патшалыгының шәкерте булып киткән һәр канун белгече үзенең келәтеннән иске әйберләрен дә, яңаларын да чыгаручы йорт хуҗасы белән охшаш. Шушы гыйбрәтле хикәяләрне сөйләп бетергәч, Гайса аннан китте. Үз шәһәренә кайткач, ул кешеләргә гыйбадәтханәдә гыйлем бирде. Тыңлаучыларның һәммәсе таң калды.
Шундый тирән акыл һәм кодрәтле эшләр аңарда кайдан икән диделәр алар. Ул балта остасының угылы түгелме соң? Аның анасы Мәрьям, энеләр Яқуб, Йосыф, Шимон һәм Яһүдә түгелме? Аның бөтен сеңелләре монда яшәмимени? Шулай булгач, моның барысы аңа кайдан килгән? Һәм аны кире кактылар. Пәйгамбәр һәр җирдә ихтирам ителә, фақат үз илендә һәм гаиләсендә генә хөрмәт күрми, диде аларга Гайса. Алар ышанмаганга күрә, ул анда кодрәтле эшләрне күп эшләмәде.